Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген сезне Юлбатты гомуми белем бирү мәктәбе укучылары сәламли. Гомер аккан су кебек. Әле генә 2017-2018 уку елын башлаган гына идек. Инде беренче ширекне тәмамлап, икенче ширекне башлап җибәрдек. 2 ай дәвамында мәктәбебез тормышында нинди яңалыклар булды? Беренче ширекне нинди нәтиҗәләргә тәмамладык? Телевизор караучы тамашачыларыбызны да мәктәбебез белән таныштырып үтик әле. 1932 елда авылда беренче мәктәп салынган. 1982 елда Юлбат башлангыч мәктәбе базасында 8 еллык мәктәп ачылган. 1989 елда 2 катлы урта мәктәп бинасы сафка баскан. 2015 елның сентябреннән Юлбат төп мәктәбе итеп үзгәртелә. Мәктәбебезнең үз гербы, флагы һәм гимны да бар. Бүгенгесе көндә мәктәптә Юлбат, Тенеки, Юсуф Алан авылларыннан килеп белем алучы 65 укучы исәпләнә. Беренче ширек нәтиҗәләре буенча мәктәбебезнең 10 укучысы гел 5-ле, 22 укучы 4-ле 5-ле билгеләренә өлгерә. Аларга 22 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Барысы да югары белемле. Шуны да әйтеп китми мөмкин түгел. Информацион технологиялар көннән-көн мәктәбебезгә ныграк үтеп керә. 7 интерактив такта, 13 мультимедия проекторы, 22 укытучы ноутбугы дәресләрне тагын да кызыклырак һәм нәтиҗәлерәк итәргә булыша. Материаль техник базаны ныгытуда һәр даим ярдәм иткәннәре өчен район администрациясенә һәм мәгариф бүлегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Мәктәпнең төп байлыгы үзенең предметын яхшы белгән. Укучыларның яшь үзенчәлекләрен яхшы аңлаган укытучылары, белемгә омтылучан укучылары. Мөгаллимнәр һәрвакыт эзләнәләр, укыту, тәрбия эшчәнлегенә яңалыклар кертәләр. Укучыларга төпле белем бирү максаты белән янып эшлиләр. Юлбат төп мәктәбе коллективында, әле мин шушы тарихында дип әйтегәндә иң яшь директорлардан булып саналам. Карап чыкканым тарихны барлап. Әле бу коллективка да эшли башлавыма бу коллективта бары тик 3 көн ай булып китте. Тик шулай да коллектив бик яхшы инде, барысы да җылы кабул иттеләр, беренче көннәрдән алып. Эшне бик яхшы гына бергәләп моторын алып барабыз. Инде бүгенге көндә гөрләп бара безнең олимпиадалар, инде беренче уңышларыбыз да бар. Шушы Россия күләм олимпиадаларның муниципаль этаплары бара бүгенге көндә. Һәм инде яңадан да матур гына уңышларга ирешербез дип без көтәбез шушы олимпиадаларда. Инде менә бу мәктәп төзелгәнгә, Юлбат төп мәктәбе төзелгәнгә, хәзер инде барлыгы киләсе елга 30 ел вакыт тула шушы төзелгәнгә, шушы бинаның. Һәм инде алга таба безнең көтелә киләсе елларда дип әйтик инде матур гына ремонт, яңадан да заманча технологияларны күбрәк кулланып, яңадан матур яңа материаллар белән, заманча материаллар белән инде көтеп калабыз барыбыз да шушы ремонтны дип әйтик киләсе елларда. Һәм шушы форсаттан файдаланып, минем барлык җитәкчеләргә, барлык Саба муниципаль районы җитәкчелегенә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм барыбызга да шушы авыр эшләрдә уңышлар телим. Уку белән бер рәттән мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү дә алгы планга куелган. Бүгенге көндә курай, хореография,
волейбол түгәрәкләре гөрләп эшли. Робототехника түгәрәкләргә тартылмаган бер генә бала да юк. Фәрит Мәҗитов җитәкчелегендә уза торган Урай түгәрәгендә укучыларыбыз нинди генә уен коралларында уйнамыйлар. Хореография түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз Альмира Фаатовна җитәкчелегендә район күләмендә узучы чараларда актив катнашалар. Илшат Илнурович җитәкчелегендә эшли башлаган робототехника түгәрәгенә дә балалар кызыксынып йөриләр. Түгәрәктә укучыларыбыз лего конструкторлары ярдәмендә роботлар җыялар, аларны программалаштырырга өйрәнәләр. Ә футбол, волейбол түгәрәкләре исә шыныгырга, спортны тагын да ныграк яратырга этәргеч бирә. Мәктәпнең иң күңелле мизгелләренең берсе каникуллар дисәм, син ни диярсең, Диләрә? Әлбәттә, ризалашам. Көзге каникул көннәребез ничек узуы турында да сөйләп китик әле. Уку белән бер рәттән ялда итә беләбез, кызыклы бәйгеләрдә теләп катнашабыз. Яңа гына оештырылган Шаяннар төркеме укучылары Зирәкләр, Тапкырлар клубында чыгыш ясадылар. Укучыларыбыз Сатыш мәдрәсәсенә сәяхәт кылдылар. Иҗат үзәгендә узган референдумда катнаштылар. Профориентация юнәлеше дә читтә калмады. Каникул сайын әлеге юнәлешкә өстенлек бирелә. Укучыларыбыз әти-әниләрнең эш урыннарына барып, танышып, эшкә өйрәнү серләренә өйрәнеп кайттылар. Әлбәттә инде киләчәктә кем булырга, нинди һөнәр сайлау турында да уйланалар. Каникул дигәч, җәй, мәктәбебезнең матурлыгы булган бакчабыз искә төште бит әле. Ни дисәң дә, мәктәпнең тормышы, тәрбия процессы әти-әниләр ярдәменнән башка бармый. Нинди генә ярдәм сорап мөрәҗәгать итсәк тә, алардан бер кайчан да юк дигән сүз ишеткән юк. Бер йодрык булып, аңлашылып эшлибез. Әти-әниләребез балалар тормышын тагын да кызыклырак итү өчен бөтен тырышлыкларын эшкә җигә. Быел да бакчабызны гүзәлләндерү укучыларыбыз һәм әлбәттә әти-әниләребез белән берлектә башкарылды. Гомумән мәктәбебез әти-әниләр белән тыгыз элемтәдә тора. Тикмәгә генә мәктәптә әти-әниләр комитеты эшләми. Төрле чараларда актив алар безнең. Һәр елны үткәрелеп килә торган Тату сыйныф серләре бәйгесендә әти-әниләр актив катнаша. Быел да әти-әниләр ярдәме белән шушы конкурста катнашып, күп кырлы талант ияләре номинациясендә җиңү яуладык. Мондый максатчан һәр вакыт ярдәмгә ашыгучы әти-әниләр белән юлларыбызда бер нинди дә киртә булмас. Мәктәп белем йорты булса, китапхана ул мәктәп терәге. Әйе, мәктәп китапханәсе ул китап туплау, саклау, кире кабул итеп алу урыны гына түгел. Ә нигездә бала күңеленә иң тәүге милли хис оеткысы салучы мәгърифәт йорты.
Китапхананың төп функциялары – белем, информация, культура күнекмәләре бирү. Китапханасыз мәктәпне күз алдына китерү дә кыен. Мәктәп китапханасы һәр укучы һәм укытучының төп таяну ноктасы булып тора. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, матур әдәбият, вакытлы матбугат чаралары – һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапхана 65 балага, 22 укытучыга ярдәм күрсәтә. Тәрбия өлкәсенең бер тармагын тәшкил иткән шатлык балалар оешмасы турында әйтмәсәк дөрес булмас минемчә. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтләрнең бер өлеше. Алар яшь буынны тормышка әзерләүдә, аның хокукларын яклауда зур әһәмияткә ия. Балалар оешмалары яшь буын мәнфәгатьләрен чагылдыру, балаларга һәм яшүсмерләргә җәмгыятьтә үз урыннарын табарга, төрле яклы үсешкә ирешергә ярдәм итү, алар яшь гражданнар буларак җаваплылык хисе тәрбияләү бурычын куя. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Анда катнашу буш вакытны файдалы һәм кызыклы итеп үткәрергә, шәхес буларак танылырга ярдәм итә. 3 истабар, 3 варис һәм 1 остазлар отрядын берләштергән шатлык балалар оешмасы һәр көнне игелекле эш кыл девизы белән галстуклы ил программасы нигезендә эш алып бара. Беренче ширектә укучылар оешмасы белән берлектә күп кенә класстан тыш чаралар, бәйрәмнәр оештырылды. Һәр елны мәктәптә билгеләнгән юнәлеш буенча эш тирәнрәк алып барыла. Сентябрь айында 2 класс укучыларын истабарлар, 5 класс укучыларын варислар сафына кабул иттек. Октябрь айында укытучылар көне узды. Шул уңайдан Дума активистлары тарафыннан бер җылы сүз дигән бәйрәм кичәсе үткәрелде. 1 октябрь өлкәннәр көненә Юлбат мәдәният йорты, Юлбат төп мәктәбе, Юлбат авыл хуҗалыгы, Юлбат авыл җирлеге белән берлектә чын күңелдән дип исемләнгән бәйрәм кичәсенә чәй табынына дәштек. Укучылар тырышлыгы белән открыткалар ясалып, өлкәннәребезгә тапшырылды. Кешеләргә яхшылык кылу, изгелек эшләү, кешелеклелек яшьтән үк тәрбияләнә торган иң күркәм гадәтләрнең берсе. Шушы максатларны күздә тотып, мәктәбебездә тимурчылык буенча эш алып барыла. Ел башында 5 класстан алып 9 класска кадәр барлык классларга да өлкән яшьтәге әби-бабайлар бүлеп бирелде. Укучылар билгеләнгән өлкәннәргә төрле яктан ярдәм күрсәтергә тырышалар. Өй җыештыру, урам себерү, ишек алды җыештыру һәм башка хуҗалык эшләрендә ярдәм итәләр. Һәр кеше үз туган ягының, туган авылының килеп чыгышын, 7 буын бабасын, аларның яшәеше турында белергә тиеш. Без яшь буынга буларның барсы турында тарих укытучыбыз Илдар Фатхулович җиткерә. Әйе, алдагы сюжетыбыз музейыбыз хакында булар. Юлбат төп мәктәбенең туган якны өйрәнү музее 1995 елның 9 маенда Бөек җиңүнең 50 еллыгын билгеләп үткән көнне ачыла. Музейның беренче бүлеге шушы төбәктә яшәүчеләрнең көнкүреше турында сөйли. Авыл өе, агач сәке, бала бишеге, чиккән әйберләр. Икенче бүлек тулысынча тәнәки көмешчеләренә багышланган. Өченче бүлектә орден медальләр, аларның танылыклары, сугышчыларга бирелгән рәхмәт хатлары кадерләп саклана. 4нче бүлек колхоз оешының беренче елларын һәм сугыш алды чорын кулачлый. 5нче бүлек исә мәктәп тарихының истәлекләрен саклый. 6нчы бүлек безнең җирлектән чыккан танылган шәхесләр турында. Кыскасы, мәктәпнең туган якны өйрәнү музее яшьләрне халкыбызның даңлы традицияләрендә, өлкәннәр үрнәгендә тәрбияләүгә үзеннән өлеш кертә. Укучылар музей җитәкчесе Илдар абый белән музейның эштәлеген баета торган кыйммәтле һәм кадерле экспонатлар белән аны тагын да тулыландыра тора. Музейга материаллар туплау өчен иң беренче 80-нче елларда гомумән безнең мәктәпне ачкан, беренче нигез салган мәктәп директоры Нигъмәтҗанов Рөстәм Нурмиевич шушы музейга материаллар туплый башлый. Аннан соң инде тарих укыта башлагач без алынып, шулай итеп туплап, музей бинасын эшләп, аерым алып, шулай итеп бөтен булган әйберләрне шулай урнаштырдык. Аннары авылга килгәндә безнең авылның беренче исеме, без аны документлар нигезендә расладык.
авыл китабын чыгарганда 1865 елгы метрикәдә анда мулла язып калдырган Юлбат авыл дип. Димәк, безнең авылның исеме Юлбат. Ondan соң революция 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында микән ни сәбәпле булганы Юлбат дип йөртелә. Һәм тагын русча чыганакларда Янбулат. Менә монысына инде без конкрет кына аңлатма бирә алмадык, но безнең авылның иң беренче исеме Юлбат авылы булган. Музейдагы иң кыйммәтле ядкарларның берсе инде манарасы 1939 елда киселгән хәзерге мәчет урындагы мәчетнең агач мәчетнең һәм аның ае сакланып калган мәчет музей ачылу билгеле булгач, авыл кешеләре аны безнең музейга китереп тапшырдылар. Ул музейның иң хөрмәтле урынын алып тора бүгенге көндә. Якынча бер һәрбер газетаның номерында исәп калсаң, 800-гә якын экспонат бар. Әйберләр монда гына сыймады әле, аларның куймаганнары да саклана. Безнең фондта үлмәк кичкенә булу сәбәпле, әле безнең куярга тагын да әйберләребез бар. Илдар абый Сафинның Юлбат авыл җирлегенә кергән авылларыбыз тарихына багышланган Юлбатым, Янбулатым дип исемләнгән китабы бар. Автор китапны үз төбәгендәге авыл кешеләре белән әңгәмә корып, мәктәп музеенда укучылары белән үзе туплаган материаллардан файдаланып, архивларда эзләнеп, күп чыганакларны өйрәнеп язган. Илдар Фатхулович 1917 елгы инкыйлабка кадәрге аннан соңгы тормыш вакыйгаларына, шушы җирлеккә кергән авылларда совет хакимияте урнашу, колхозлар төзелү чорын тасвирлый. Китапта шулай ук Бөек Ватан сугышы елларындагы аннан соңгы тормыш авырлыклары ачык сурәтләнә. Чыннан да, кайда гына булсак, нинди генә гамәлләр кылсак та, киләчәктә безнең өчен горурланып сөйләрлек булсын иде. Тыныч булсын көннәр, чәчәк атсын гөлләр, балкып янсын кояш нурлары. Күңелләр саф булсын, бәхетләр ак булсын, шаулап узсын мәктәп еллары. Киләсе очрашуларга кадәр сау буллашабыз сезнең белән, хөрмәтле телевизор караучылар. Хушыгыз, дуслар!